Исәнмесез, эфирда атна информацион программасы. Студияда мин Райла Галявин эшлим. Сабаз уканнары телерадио компаниясы иҗат төркеме сезгә үтеп баручы атнаның иң мөһим вакыйгаларын җиткерә. Бүгенге чыгарылышта яшь гаиләләрне тораклы итү программалары гамәлгә ашырылып, яшьләрне сөендерә. Талант фест районыбыз укучылары иҗатта, сәнгатьтә талантлары белән бүлешә. Ак кагазда ак уйлар гына түгел, шал тарихта саклана. Шәмәрдәннән Алсу Юнысова ясаган альбомнар хикмәтле кул эшләре. Ә хәзер барсы турында да тулырак яшь гаиләләрне торак белән тәэмин итү дәүләт программасы кысаларында шушы көннәрдә ике гаиләгә торак шартларын яхшыртуга социаль түләү алу өчен сертификат тапшырылды. Сертификатларны тантаналы шартларда район хакимияте бинасында район башлыгы орынбасары Расих Закирҗанов һәм яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гариповлар тапшырды. Әлеге сертификат нигезендә гаиләләр яңа төзелештәге яки икенче торактагы фатир сатып алуга тота ала. Безнең чиратта торучы 14 семьябыз бар. Шушы яшьләр программасына кирип, һәм аларны йорт белән тәэмин итү программаларында. Киләчәктә дә мин инде уйлыйм, шушы программалар дәвам итәр дип, хөкүмәтебез яшь семьяларны онытмаслар дип, инде монда дөресен әйтергә кирәк. Ишле семьяларда, безнең Фатиховлар семьясында 4 бала тәрбияләнә. Инде Замалиевлар семьясында 3 бала тәрбияләнә. Бу программаның шуның үзенчәлеге бар. Аның бала санына карап шират тизрәк бара дип әйтәбез инде. Шуңа күрә безнең теләк белдергән яшь семьялар бу программаларга үзләренең мохтаҗлыкларын танытып, керү мөмкинчелекләре бар. Программа әле бүгенге көндә дә ул гамәлдә. Лейла Фатихова сертификат алучыларның берсе. Ул Шәмәрдән авылында яши. 4 бала тәрбияли, балалар бакчасында пешекче булып эшли. Әлеге акчага Шәмәрдәннән фатир яки йорт алырга ниятли. Энекәшнең квартирында торабыз без. Бергә. Юк, ул укырга китте студент буларак. Без калдык монда. Мин һәм 4 бала. 2018дә кирдем бугай мине заявление язып. Менә бүгенге көндә булды. Бик тиз булды, без аны көтмәгән идек, шундый тиз булыр дип. Балалар ничәнче класста укый, классларында ничә яшь? Улым алай минем 8нче класста укый. Кыз 3тә укый һәм икесе садикка йөри. Бик зур рәхмәт менә шушындый программалар булган өчен, яшьләргә булышкан өчен безнең хөкүмәткә инде. Сатыш авылыннан Илмир һәм Рания Җамалиевлар 3 бала тәрбияли. Улы улларына 5, игезәк кызларына 1 яшь ярым. Гаилә башлыгы сабага килеп җиһаз җыючы булып эшли. Рания әлегә декрет ялында. Сертификат акчасына үз куышларын булдырырга телиләр. Булай сатышта торабыз. Хәзер вакытта районнан ялыбыз дигәнен алабыз. Хәзер эзлибез. Район үзәгендә. Икебез районда эшләгәчтән, шуңа күрә районда юлмасын икән дигәнен алабыз. Йортты без инде без алабыз. Аерым йорт. Аерым йортта шәхси йорт алабыз. Чөнки 90 квадраттан да ким булмаска тиеш бишебезгә. Шуңа андый квартиралар булмагач йорт эзлибез. Бик зур рәхмәтебезне белдерәсебез килә хөкүмәтебезгә. Шундый шартлар, мөмкинлекләр тудырганнары өчен бик зур рәхмәт район башлыгыбызга, Рәис Нургалиевичка. Бик әйбәт мөмкинлек инде бу. Чыннан да мондый акчаны үзебез генә җыеп бетерә алмасыйк. Шуңа хәзер Алла бирсә үй табып, исән-сау кешеләргә язсын. Әлеге программада 35 яшькә кадәрге яшь гаиләләр катнаша ала. Социаль түләү акчасын алар үзләре торак төзелеше башлар өчен дә сарыф итә ала. Шәмәрдән авылында яшәүче Алсу Юнысованың өендә матурлык яши. Бу матурлык ул үстергән гөлләрдә, ул ясаган альбомнарда чагыла. Соңгысы гадәти генә түгел. Алсу ханым үзенчәлекле кул эшләре белән кешеләрне сөендерә. Скрапбукинг ул кагаздан бик тә үзенчәлекле итеп альбомнар ясау. Аны ясауда үсемлекләр, төймәләр, тукымалар, гомумән бик күп төрле материаллар кулланыла. Хәтта кофе, ванилинны эшкә җигеп, альбом битләренә төс һәм ис кертергә була. Скрапбукинг алымы белән танышкач, Алсу ханым өчен яңа дөнья ачылгандай була. Скрапбукинг ул чит илдән кергән һөнәр санала. Ләкин шулай да әйтергә кирәк, ул безнең илдә дә элек булган. Чөнки менә мин август айында узган ел Кәрим Тинчурин театрына спектакль карарга барган идек. Һәм анда музейга кирдек. Кәрим Тинчуринның гаилә альбомы бар шунда.
бик матур итеп эшләнгән. Менә ул бит инде 20-нче гасыр башында эшләнгән альбом. Анда менә скрапбукинг техникалары кулланылган. Булай исем бирелеп инде рәсми теркәлгән ул Америкада узган гасырда. Безнең илдә ул теркәлгән 2008 елда гына. Мин шөгыльләнәм 2014 елдан, 8 ел була быел. Күкмара районының Түбән Шәмәрдән авылында туып үскән Алсуның әбиләре, әнисе, кыз туганнары барсы да тегүчеләр, шигүчеләр, бәйләүчеләр. Спортны һәм китап укуны бик тә яраткан Алсу гына кул эшләренә вакыт җиткерә алмый. Арша педагогика көллиятенә укырга кергәч, кул эшләренә мәхәббәт уяна һәм уланы бүген дә узата бара. Аршада укыганда безне бәрәңге чүпләргә җибәрделәр. Мари урманнары кырыена, Иске Ашыт дигән авылга biz bir atna şüpledik de yağmurlar tutundu. 15 yaşlık балалар жылап ятабыз, нишләргә белмибез. Бәрәңгә чыгып булмый бит инде, эшләмәгәч күңел төшенкелеккә бирелә. Безнең класс җитәкчебез кайтып китте дә безгә ыргаклар белән җипләр алып килде. Һәм схемадан карап бәйләргә өйрәтте. Менә шуннан соң инде безнең минем кул эшләре белән мавыгым башланды дип әйтсәм дә була. Тагын менә Арша көллиятенең шул ягы бар, анда технология укытучылары бик көчле. Безне калфаклар шиктирделәр. Ул калфаклар безнең төрле республикабызның һәм чит илдән килгән кунакларга бүләк ителде. Ул безгә бит инде илһам бирә шулай. Менә минем әйберем китте, шунда ясадым бит мин аны дип хисәнеп йөрисең. Һәм инде ыргак белән бәйләгәч, без иптәш кызым белән ярыша ул чаллыда тора торган кыз Лилия исемле. Хәзер ярыша салфеткалар бәйләдек. Bir 50 салфетка бәйләгәнбездер. Мин бу салфеткалар бәйләүне инде онытып җибәргәнем, менә соңгы вакытта яңадан искә төшереп, яңадан бәйли башлыйсың. Велосипедка йөрергә өйрәнгән онытылмый дип әйтәләр бит инде. Шуның шикелле өйрәнгән әйберем бер кайчан да онытылмый. Скрапбукинг белән шөгыльләнергә уйласагыз, беренче альбомны һич шиксез үзегез өчен ясагыз ди Алсу ханым. Бу хаталарны күреп, төзәтү өчен кирәк. Скрапбукинг интернациональ сәнгать төре. Тел белмәүдә киртә була алмый. Интернет челтәре аша скрапбукинг осталары бер-берсе белән танышалар, тәҗрибә уртаклашалар һәм фикердәшләр табалар. Бу шөгыль белән шөгыльләнүче, бу кул эше белән шөгыльләнүче кешеләр күп. Хәтта Татарстанда да хайран күп. Һәм biz бергәләп җыелабыз. Безнең посиделкалар, кич утырулар була. Казанга барып, мин ул кызлар белән общаться итәм була. Сөйләшәм, фикер алышам. Без посылкалар белән алышабыз, бүләкләр белән алышабыз. Бер-беребезгә бүләкләр әзерлибез. Бүләк итәбез инде. Һәм мәсәлән, кемдер чәчәк ясый. Ул кыз миңа чәчәк ясап бирә. Мин мәсәлән Альха зирек күркәсе җыя алам. Безнең монда Соба районында зирек күп үсә. Мин аларга күркә җыеп алып бирә алам. Күркәне без кулланабыз инде кышкы эшләрдә. Кышкы открыткалар ясаганда, альбомнар ясаганда. Шулай ук без башка республикаларда, башка илләрдә яшәгән кешеләр белән дә аралашабыз. Шушы скрапбукинг белән шөгыльләнә торган. Мәсәлән, миңа посылка килгәне бар Донецк областьтан, Белоруссиядан килгәне бар. Владивосток үзебезнең илдән көнчыгыш яклардан килгәне бар, Санкт-Петербургтан килгәне бар посылка. Һәм мин инде аларга шулай ук посылка җибәрәм. Мәскәүдән бар кызлар, хәтта менә Польша, Великобританиядан посылкалар алышалар шулай итеп. Моның өчен гап-гади инглиз телендә әзрәк сөйләшә белергә кирәк. Бер-береңә хат язып җибәрәсең. Мәсәлән, мин дә скрапбукинг белән шөгыльләнәм. Әйдәгез, без аралашыйк дип язасың икән. Скрапбукерлар шул хәл ачык кешеләр бер кайчан да сиңа юк дип әйтмәячәк. Аннары менә ул шул хәл универсаль тел. Мәсәлән, мин өйрәнгәндә хәтта испан телендә мастер-класслар карыйм. Аны ул бит эшләп күрсәтә. Менә шулай кисәсең ди инде, шулай итеп бүрәсең, шулай итеп ябыштырасың дип бөтенсен эшләп күрсәтә. Һәм син уже телне ишетмисең, аны бык-бык килә анда үзенең телендә. Син аның белән бергә эшләп барасың. Шуңа күрә бу бөтенләй интернациональ эш төре дим инде мин. Интернет челтәрендә соңгы елларда барлыкка килгән яңалыкларның берсе марафоннар үткәрү. Марафоннарда катнашу күңел чөнкелегеннән һәм тормыштагы бер төрлелектән дә бик яхшы коткара, чөнки аның үзенең таләпләре бар. Алсу ханым да бүгенге көндә бер марафонда катнаша. Марафоннар менә шушындай ясаучылар өчен нәрсә өчен кирәк?
Кай вакытта безгә вакыт җитми, кай вакытта теге күткә тибеш юк, без иренәбез яки ялкауланып китәбез, я безгә илһам җитми. Менә шушындый вакытларда мин төрле марафоннарда катнашырга яратам. Марафоннан да тәртип бар. Сезгә задание бирелә һәм сез аны билгеле бер вакытта, атна эчендә инде мәсәлән, бер атна эчендә яки 4 көн эчендә шул задание үтәп, фотография төшереп, Instagramга куярга тиешсез. Яки ВКонтакте булырга мөмкин инде ул марафон. Һәм инде сез телисезме, теләмисезме, вакытыгыз бармы сезнең, юкмы, кәефегез ничек, сез шул датага марафонда катнашырга язылгансыз бит инде, мин катнашам дип әйткәнсез, сез тырышасыз инде шуны эшләргә. Әгәр дә ул түләүле булса, бигрәк тә инде мин акча түләдем бит инде, ничек инде мин катнашмыйм дип үзеңне мәҗбүр итеп булса да эшләп куясың шул эшне. Менә хәзерге вакытта мин Благовещенск шәһәрендә урнашкан Благолес дигән кибетнең марафонында катнашам. Без Джанпункт ясыйбыз. О чем говорит Джанпункт дип атала ул. Бу проектта мин урман турында үземә блокнот ясыйм. Бу блокнотта инде альбомда, кулинарный книга шикелле дә булачак. Шулай ул булачак инде минем дару үләннәре турында үземнең дневнигым, блокнотым. Кайчан җыям, кайчан җыярга кирәк аны, ничек киптерергә кирәк, нинди авырулардан кулланырга кирәк ул үләнне. Без бит инде урман кырыенда турабыз. Нинди гөмбәләр җыярга була, ничек иттереп аны әзерләргә. Шул гөмбәләр белән төрле рецептлар, мәсәлән, ак гөмбә белән аш рецепты булырга мөмкин ул. Рыжыклар белән аларны ничек итеп тәмле итеп тузлау рецепты булырга мөмкин. Нарат күркәсеннән варенье язып куярга мөмкинме мин анда. Шулай ук кайын җиләге яфраклары җыеп, аның белән ничек дәваланырга була. Менә шушындый информацияны һәрбер агач турында шуны яза торган блокнот ясарга уйлыйм инде. Менә икенче этабы аның дәфтәрләр ясавы. Мин дәфтәрләрне ясадым, әзерләдем. Һәм өченче этапта инде без шушыларны тегеп, шушы дәфтәрләрне бер-берсенә туташтырып, инде тышын ясап куячакбыз. Кул эшләре арзан була алмый, чөнки моңа материаллар, инструментлар да шактый сатып алына, вакыт та күп таләп ителә. Ә җиренә җиткереп ясалган эшләнмәләргә һәр вакыт сорау булачак. Алсу ханым ясаган гаилә альбомнарының һәр бите үзе бер тарих. Бу көннәрдә 8 март бәйрәменә багышланган блокнот открыткалар эшли ул. Алсу ханым һәр вакыт үзенә зур максатлар куеп яши, әмма гаилә, скрапбукинг, волейбол, бакчачылыкка булган мәхәббәтләре үзе әйтмешли мәңгелек. Ел хатын-кызы, ел ираты хатын-кыз карашы дип исемләнгән республика бәйгесе 20 ел дәвамында оештырылып килеп, бик дәрәҗәлеләр сафында. Саба җирлегеннән быел 4 райондашыбыз анда катнашу хокукын алды. Алар 8 зонада көч сынашкан 300-дән артык катнашучы арасыннан республика этабына үткән 101 кандидатура исәбенә дә керделәр. Иртәгә Казанда үтәчәк президент катнашындагы йомгаклау бәйгесенә дә чакырылалар. Бүгенге чыгарылышыбызда шушы бәйгедә сынау тоткан Гүзәл Гарипова һәм Светлана Фәсхетдинова турындагы хәбәрләребезне бирәбез. Гүзәл Марат кызы Гарипова бүгенге көндә Саба сәнгать мәктәбендә балаларны бию сәнгате серләренә өйрәтә. Бию дигәндә моторлык, гүзәллек, нәфислек күз алдына килә. Алардан тыш биючеләрдә нәзакәтлелек дигән мотор бер сыйфат та формалаша. Гүзәл үз укучыларында нәкъ менә шуларны тәрбияләргә тырыша. Һәрбер районның чаралары безнең коллективсыз узмый. Без инде яратып катнашабыз. Чакырганны көтеп торабыз. Балалар да бик сөенеп биергә яраталар. Асылташ төркеме белән Гүзәл ел сайын күп төрле конкурс бәйгеләрдә катнаша. Хәзердә шуларның чираттагысына Созвездие йолдызлык бәйгесенә әзерләнгән вакытлары, репетицияләр хәтта ял көннәрендә дә дәвам итә. Тырышлык, үҗәтлек, һөнәрне һәм сәнгатьне ярату зур җиңүләргә дә китерә. Балаларны бик нык яратам, эшемне, гаиләмне яратам. Эшләгән елларда үрендә нәтиҗәләрем дә бик күп булды. Без инде ел сайын хайран гына конкурсларда катнашып кайтабыз инде. Менә бу ел гына без 4 гран-при алып кайттык. Коллективка инде ул бик сөенеч. Алар шул нәтиҗәләрне алганга инде тагын да үсә баралар инде, яратып йөриләр.
Güzel Maratonu bizni bik köp motor biюләргә өйрәтте. Biz bik köp konkurslarga йөрибез. Güzel Maratonuга bik zor рәхмәт. Güzel үзе дә кечкенәдән биюне үз итә. Шулай булмаса, бүгенге дәрәҗәләренә ирешә алмас иде. Аның таланты, сәләте, тырышлыгы бүген укучыларында чагыла. Мин үзем инде 6 яшьтән бии башладым. Беренче кергәч инде биюне яратып калдым, шуннан соң инде биюдә калдым. Мин үзем Шәмәрдән бистәсендә акварель бию коллективында биедем. Шулай конкурсларга йөрдегезме? Шулай конкурсларга коллектив белән йөрдек инде. Ул вакытта да бик яраттык. Үзем дә конкурсларда катнаштым. Безнең заман наше время конкурсында мин инде 3нче урынга лаек булдым. Бар булганнан бар да була дигәндәй, гүзәл гаилә җанлы, уңган хуҗабикә дә әле. 5 ел элек бойлар сабасына килен булып төшә. Тормыш иптәше Ирек белән кайнана-кайнатасына ярдәмләшеп матур гына гомер итәләр. Нинди генә истәлекле датлары булмасын, барысын да бергәләп, үз әниләрендә кунакка чакырып, билгеләп үтәләр. Эшебез инде бик җиңел түгел. Һәр вакытта да кичкә хәтлек эшләргә туры килә. Бала Аллага шөкер, әниләр белән, әтиләр белән исән-сау торып тора. Кайнанам белән дә, кайнатам да бик ярдәм итәләр. Җәй көннәрен инде без бакчаларыбызда инде төрледән-төрле чәчәкләр үстерәбез. Җиләкләр, төрле яшелчәләр үстерәбез. Шулай ук мин инде тәмле ризыкларда пешерергә яратам. Гаиләбезнең кечкенә традициясе дагы бар. Һәр пәнҗешәмбе без инде пицца пешерергә тырышабыз. Ул пиццаны һәр вакытта көтеп алалар, рәхәтләнеп, тәмле ашап куялар инде. Киләчәктә дә гаиләбез тату булсын дигән теләктә калам. Гаиләләрен тулыландырып, ям өстәп кызлары Амелия да үсеп килә. Ул да әнисе һөнәрен дәвам итмәкче, инде бию белән шөгыльләнә башлаган. Бу дөньяда әниләр күп була. Минем әни бер генә, үзе уңган, үзе тырыш, бар эшкә дә өлгерә. Килнебез белән бергә киңәшләшеп, ярдәмләшеп эшлибез, уйлашып бөтен эшләрне. Аллага шөкер, бер-беребезне хөрмәт итәбез. Кайчан булмасын, әни дип тора, Аллага шөкер. Улымны да хөрмәт итә. Әти дип тора, әни дип тора, Аллага шөкер. Гүзәлнең исеме җисеменә туры килеп тора. Исеме генә түгел, күңеле дә гүзәл аның. Бу дөньяда яшәү, якыннарың янәшә, яраткан хезмәтең булу үзе зур бәхет ди ул. Кешедән айырмалы буларак тирлек белән үсемлекләрнең авыру җирләрен күрсәтү өчен куллары, аңлатып бирү өчен телләре юк. Шуңа күрә алар һәр даим кеше кайгыртуына мохтаҗ. Шушы төшенчәнең мәгънәсен аңлаучылар гына тормышын мал табибы һөнәре белән бәйли аладыр мөгаен. Светлана Фасхетдинова булачак һөнәрен кечкенәдән билгеләп куя. Ерак Әгерҗи якларында гади колхозчы гаиләсендә туган кыз укуын да Минзәлә авыл хуҗалыгы техникумында дәвам итә. Булачак тормыш иптәше Рамил белән дә алар шунда таныша. Укуларын тамамлап гаилә коргач, яшь гаилә шушы якларга кайтып төпләнә. Инде 18 ел Светлана Андреевна Курсабар җәмгыятенең алыштыргысыз белгече. Аның инде хезмәтен яхшы, уңай яктан гына бәйли алам, чөнки аның эш сәгате юк. Ул иртә дими, кич дими һәр вакыт хезмәттә. Чөнки инде хуҗалыкны алга алып бару өчен яхшы ассимилятор белән ветврач кирәк. Сыерларны инде вакытында каплатып, вакытында ташландырмаслар. Сөттә инде бузауда алып булмай. Инде бу сыйфатлар барсыдан да шагыла. Мал-туар авыруларын диагностиклау, йогышлы авыруларга каршы профилактик чаралар үткәрү, алынган продукцияның хәвефсезлеген тәэмин итү, булар барысы да аның җилкәсендә. Яңалыкларны бик күп кертә инде безнең җәмгыятькә, бөтен белгәннәрен шушы җәмгыятьтә файдалана инде. Җәмгыятьнең шулай югары сөт сауларында аның өлеше бик зур дип әйтә алам инде. Светлана күзәтүендә 1770 баштан артык мөгезле эретерлек. Алар белән эшне ул иркәләүдән башлый. Маллар да кеше сыман, назлаганны ярата. Табиб вазифасыннан тыш ул әле ясалма орлыкландыручы да. Сегодня была заправка азотом, дозаправляли.
чтобы семя не умерло. Заправка прошла хорошо. Заманча булу белән Светлана хуҗалыкка яңалыкларны еш кертә. 2018 елдан сыерларга эмбрион утырту эшен тирәнтен өйрәнә башлаганнар. Сынаудагы 20 очракның 15-е уңышлы тамамланган. Сейчас научный подход эмбриопересадкой начали заниматься. То есть доноров осеменяем, вымываем и подсаживаем уже готовый эмбрион другим коровам. Шулай да мал табибы иң зур игътибарын яңа туган бызауларга юнәлтергә тырыша. Тугач та алар тәрбия һәм дөрес дәвалау, шыныктыруга мохтаҗ. Ферма хезмәткәрләре һәр мал өчен җавап тота. В основном профилактические меры всем новорожденным виде. Витаминизация. Вакцинировать начинаем с месячного возраста. Светлана Андреевна белән көн сайын иртә белән очрашабыз. Ул иртә таңнан яныбызга килеп керә дә башта хәлләрегез ничек дип сорый, сорауларыгыз юкмы ди. Без сораулар булса гел аңа мөрәҗәгать итәбез. Идәдә маллар асрыйбыз. Идәге маллар авыртса да аңа мөрәҗәгать итәбез. Эш көнен тамамлап кайткач та өенә керергә ашыкмый ул. Монда да аны бер абзар мал, тавык, чебешләр көтә. Аннан башка да булмый. Ире Рамилнең вафатына 11 ел. 2 баласы да инде зурлар. Казанда педагогия көллиятендә белем алалар. Аларны укытырга акча кирәк. Тормыш арбасы бик авыр. Һәм аны Светлана үзе генә тартып алып бара. Ялгыз өйдә яшәү дә куркыныч. Соңгы елларда кайнанасы Римма ханым монда еш була. Бик матур гына яшәдек. 5 ел бергә тордык. Светлана бик уңган килен булып чыкты. Бик булышы та бөтен эшләргә дә җитез йөгереп йөри. 2 аны алып кайттылар. Берсе внукинде, берсе внучка кызыбыз. Хәзер инде икесе дә зур үстеләр, Казанда укыйлар. Хезмәт кешесе өчен иң зур сөенеч эшнең халык, җитәкчеләр тарафыннан югары бәяләнүе. Бу яктан Светлана бик бәхетле. Аның өен министрлыкның диплом, грамоталары бизи. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановның рәхмәт хаты да түрдә урын алган. Ә иң зур бәхет балачак хыялына тугры калып, хәзер дә шуны дәвам итү. Родилась в семье крестьян, можно так сказать. Папа у меня всю жизнь работал осеменатором, мама передовая доярка была. Все детство прошло у меня в деревне, поэтому, наверное, я так отношусь к своей работе. Нравится мне. Светлана Фасхетдинованың бу иң матур чоры. Балалары уңышлары белән сөендерә. Уку белән бер рәттән аларның икесе дә волейбол уенына бирелгән. Яраткан эше һәм аның белән бәйле бик күп хыял, максатлары бар. Талант фест балаларның иҗади сәләтләрен ачу, җыр биюгә, матур сөйләмгә, кул эшләренә осталыкларын барлау максатыннан уздырыла торган зур бәйге. 2нче ел рәттән районыбыз мәктәпләрендә укучылар анда катнашып, урыннар алалар, дуслар табалар. Безнең киләсе хәбәр балалар иҗат үзәгеннән әзерләнде. Үч хәрефтән генә торган җыр сүзе искиткеч зур көчкә ия. Безнең күңелләр җырлап ачыла, җыр тыңлап кәефләр күтәрелә. Җырны үз моңнарына салып, безгә ишеттергән башкаручы да әһәмияткә ия. Сәхнә түрендә чыгыш ясаучы бу балалар бүген бар яклап сынау тота. Җырның башкарылышы, күңелгә үтеп керүе, борма борылышлары, үз-үзеңне тотышлары һәммәсе дә игътибар үзәгендә. Талант фест район конкурс фестивале безнең инде Собада 2нче тапкыр уздырыла. Безнең инде биредә мәктәп укучылары катнаша. Инде узган ел безнең заявкалар 100дән артык булса, бу ел инде исә заявкалар безнең 216 заявка кабул иттек. Әлбәттә бу бик күп, узган ел белән чагыштырганда 2 тапкырга күбрәк дип сонарга да була. Биредә безнең 11 номинациядә чыгыш ясаячаклар. Монда остаз номинациясе да бар, монда биредә мәктәп укучылары да чыгыш ясаячаклар. Һәм инде безнең әлеге бәйгемезнең төп максаты ул әлбәттә районыбызда иҗат өлкәсендә укучыларның сәләтләрен арттыру, аларны барлау, аларга киләчәктә бер трамплин булдыру, аларга киләчәктә шушы өлкә буенча яңадан үсеп китәргә, аларны шушында үстерү буенча безнең максатыбыз.
11 номинация ішінде ұстаз деп айрымланғаны да бар. Бірі де шушы балаларның ижади сәлетлерін ашып, талантларын үстіру юнәлешендә тырышып хезмәт куючы укытучылар сынау тотты. Андыйлар педагогик составта үзләре дә бәхәссез кадерле кадрлар. Шын күңелдән җыр сузучы Әдилә Гасимуллина Олы Арташ төп мәктәбеннән 8-нче сыйныф укучысы. Бүген жюрины оста башкаруы белән җәлеп итте. Аны туктатып, акапеллага да җырлаттылар. Җырлый белгән кешегә бу сынау түгел иде. Ул бүген көндәшләре арасында 2-нче урынны алды. Мин инде күптәннән төрле конкурсларда катнашам. Бу конкурска мине Инҗи Махмутовна әзерләде. Мин бик теләп катнаштым. Бик җырларга яратам. Безнең бөтен гаиләбез белән җырлыйбыз. Әтием дә, әбием дә, әнием дә җырлыйбыз. Төрле конкурсларда катнашабыз. Авыл клубларында да җырлыйм. Җырмынга гашык укучыларга югары дәрәҗәдә шөгыльләнү өчен сәнгать мәктәбендә вокал түгәрәге эшли. Булат бирегә Симет авылыннан килеп йөри. Мин профессионал дәрәҗәсендә җырлыйсым килә, шуңа мин сабага, вокалга йөрим. Минем җитәкчем Гөлнас Рашитовна. Мин бүген конкурска Идел буе каеннарым җырын әзерләдем. Аранжировкага җырладым. Без бу җырга Гөлнас Рашитовна белән әзерләндек. Мин җырларга бик яратам. Ярый Ясма, миңа да китә башарга вакыт. Утыра онытып җибәргәнмен дидие. Шәмсия би, утыр әле. Бигрәк озак утырдым бит инде. Икенче тапкыр килгәндә Мөхәммәдия укып китәрме? Театр фольклор номинациясында районыбыз мәктәпләрендә эшләп килүче театр түгәрәкләре эшчәнлегенә бәя бирелде. Сәхнәдә укучылар классик һәм замана авторларының әсәрләрен куйдылар. Явлаштаулылар Тинчуринның Казан сөлгесен алып килгәннәр. Казан сөлгесе ул ак төстәге зур сөлге, һәм аның кырларында төрле орнаментлар булырга мөмкин. Алар я бүтән сөлгене тутыра алалар, я бер кырларны гына тутыра алалар. Без иске йолаларны саклап каласы дип үзебезгә гыйлем алдык һәм без аларның нинди киемнәре, нинди ничек күренеш булган өйләрендә шуларны карадык. Шуның өчен без киемнәрне үзебездә булдырырга тырыштык. Мин һәрвакыт кызык, истәлекле вакыйгаларны онытмаска, аларны саклап калырга дип үземә дәрес алдым. Олы Арташ, Олы Кибәши, гимназия, Явлаштау, лесхоз мәктәпләреннән барысы 6 коллектив бу номинацияда катнашты. Һәм шушы театр түгәрәкләренә йөрүче малайлар, кызлар үзләре алдына артист булу максатын куймыйлар. Алар биредә авторлар, әсәрләр белән танышу, тарих, юлалар, гадәтләр сагында торуның асылына төшенәләр. Соба гимназиясында яшь талантлар театр түгәрәге эшләп килә. Без анда бик теләп йөрибез. Biz төрле район, республика күләм конкурсларында катнашабыз. Бүгенге көндә дә без театр куярга килдек. Кара кыш әкиятен сәхнәләштердек. Безгә Ләйсән Хаматовна ничек үзеңне сәхнәдә тотарга өйрәтә. Без алай матур итеп шигырьләр сөйләргә өйрәнәбез. Үзебезнең менә сәхнәдән куркуны бетерәбез. Безгә бик ошый. Оештыручылар сүзләренә караганда иң күп катнашучылар вокал соло, кул эшләре, рәсем номинацияләренә туры килә. Аларның һәр кайсының хезмәтләре жюри тарафыннан бәяләнде. 11 номинациядә дә җиңүчеләр беренче өчлектә ачыкланды. Дипломнар, акчалата бүләкләр Талант фест оештыручыларының кулыннан чын талантлы укучылар кулына күчте. Җиңүчеләр алга таба Саба районы данын республиканың «Без бергә» дип исемләнгән бәйгесенең зона турында яклаячаклар. 27 февраль көнне Байлар Сабасы спорт комплексында бүтін түр стиль караты буенча Татарстан Республикасы чемпионаты һәм беренчелеге узды.
Yarışlarны ачу тантанасында Соба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов, яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, Россия бөтен төр стиль карате буенча Татарстан региональ бүлекчәсе рәисе Виктор Пустовский, Татарстан Республикасы бокс федерациясе почетлы әгъзасы Евгений Романов, ярышларның баш хакимдәре Рауль Гатиатуллин катнашты. Чемпионы России есть и чемпионы города, есть и чемпионы там крупных турниров есть. Мы планируем там как бы проводить здесь чаще, да, так как это видите, вот там в большей степени это дети, и дети тянутся к этому. Да, видите, сейчас время сложное, время сложное, и как бы детям это надо, там защищать родину, там близких. И главная цель вот только в этом. Каратешчылар эш киләмдә көрәш алып барды. Казан, Чаллы, Волжск шәһәрләреннән, республика районнарыннан барлыгы 150 спортчы килде. Каратешчыларның иң яшенә 6, өлкәненә 46 яшь иде. Яшь һәм авырлык категорияләре буенча көч сынаштылар. Һәр килгән спортчының үз уңышы бар. Гомумән, алар төрле ил күләм һәм дөнья киңлекләрен яулардай көрәшчеләр. На данных соревнованиях представляем команду Достижения у нас хорошие, ребята постоянно ездят, участвуют на разных турнирах. И в Ижевск, и в Казань постоянно ездим. Сейчас здесь участвуем. Спорт развивается хорошо, положительно, призеров много. Яшь спортчылар Евгений Неволинга 7, Елизавета Тепловага 8, Степан Гривенецка 9 яшь. Шактый кичкенә булуларына карамастан, аларны бер караш. Әлеге спорт түрен ярату, үз-үзеңне сакларга өйрәнү фикере берләштерә. Мне нравится, здесь выступляешь, хорошо, здесь драки, я люблю драться, там бить еще. Я люблю этот спорт. Какое-нибудь место занимал? Да, 5 первых, 2 вторых. В каких соревнованиях участвовал? На многих соревнованиях участвовал? Да. У тебя призовые места есть? Ну, есть только всегда вторые. Вторые? Ну, это второе место тоже хорошо. Да, я хочу попытаться первой. Ну, это спорт для самообороны. И чтобы ездить на все соревнования и занимать призовые места. Нияз Насырдинов та карате белән кичкенәдән шөгыльләнә. Ярышларга күп йөри, көндәшләрен дә лаеклы бәяли. У меня было 2 поражения и 3 первых места подряд. Нравится мне этот вид спорта, потому что, просто нравится и могу в любой момент защитить себя. Вообще и физическая какая-то нагрузка есть. Да, я видел своих соперников, но он длиннее меня, выше, то есть. И я не знаю, смогу ли я победить. Возможно, буду стараться. Казан шәһәре командасын тәкъдим итүче Павел Залогинның укучылары беренче келәмдә көрәшне башлап җибәрде һәм беренче нәтиҗәләр алар файдасына булды. Мы приехали, представляем регион города Казани. На соревнованиях нас приехало 13 человек. Пробиваемся в сборную России, показываем хороший результат. Наши дети являются чемпионами России по Волжье. Сейчас мы проходим отбор на Кострому. У нас там будет, кстати, в марте, в конце, чемпионаты первенства России, на котором мы заявились и будем к ним готовиться. Результат очень достаточно хороший, выполняет те требования, которые поставлены. Отметить хочу 3 своих учеников. Самые первые выступали, отбились, забрали победу. Бои были достаточно тяжелые, потому что уровень мастерства данных соревнований очень высокий. Каратешчыларның бу очрашулары алда көтелгән Россия һәм дөнья чемпионатларына әзерлек ярышы булып узды. Это сейчас будем говорить Абхазская республика. Следующий чемпионат здесь выбирается лучшие. Следующий чемпионат будет проходить в Суздале, чемпионат мира. Мы проходим отдельно на чемпионате мира Республика Татарстан. Для нас это открытие. Поэтому будем, как говорят, в боях ложиться костьми или на щите, да, или со щитом, будем так говорить. Вот, да, конечно. Здесь, в общем, мы планируем, мы с Раисом Нургалиевичем говорили, мы планируем здесь очень часто проводить не только республику, а многие турниры. Алга табада республиканың бөтен төр стиль карате осталары Соба җирлегендә көрәш бәйгеләре оештыруны планлаштыра. Биредәге уңай шартлар аларны җәлеп иткән. Бу бәйгедә исә призерлар өчен 40 комплект медаль һәм кубоклар әзерләнгән иде. Җиңүчеләр шәхси беренчелектә билгеләнде.
Узган көннәрне районыбыз тарихына менә шундый вакыйгалар белән озатабыз. Яңа атна безне өр-яңа яңалыклары, бәйрәм яллары белән көтеп тора. Гүзәл затларыбызны язның иң назлы 8 март бәйрәме белән котлыйбыз. Яшәү ямьле, ашлар тәмле, сез булганга дибез. Бу дөньяда һәр хатын-кыз бәхетле булса иде. Бүгенге атна информацион программабызны төгәллибез. Алда реклама һәм җырлы бүләк тапшыруы. Бездән аерылмагыз.